Алдагы сәләмебез Ширдаклы районы Абдулова авылына оша. Бүген үзенең 70 яшьлек олы юбилеен милләттәшебез Каюмов Рифкат Хамид улы каршылый. Аны күркәм гомер бәйрәме белән ихластан гаилә дуслары Зөлфия, Фагил, Альбина, Фаил, Ясмина, Милана һәм Бибиковлар гаиләсе котлыйлар. Бүген тантаналы бәйрәме безнең гаилә дустыбызның. Ул гомере буе тир түгеп, авыл хуҗалыгында, колхозда хезмәт итә. Инде лаеклы ялга чыгар вакытлар җитсә дә ул тик тормый. Өендә дә аның зур хуҗалык. Тормыш иптәше Наилә Абдулловна белән ике кызларын, Гөлнара һәм Гөлназны матур итеп тәрбияләп үстерделәр. Рифкат абыебыз чын ир-ат буларак булдыклы гаилә башлыгы да. Кызларына хөрмәтле әти дә, туганнарына чын кардәш, дусларына тугрылыклы иптәш тә булып яши. Инде озак еллар без гаиләләребез белән аралашып, аның алтын хылкына карап таң калабыз, сокланабыз һәм анардан үрнәк алырга тырышабыз. 70 яшь ул кеше гомеренең бик матур вакыты. Әкренләп тормыш куу дигәне артта кала. Ә инде ял итү көннәре алда уфыкта күренә башлый. Бүген үткән тормышына нәтиҗә ясаса, Рифкат абый үзен бәхетле кеше итеп хис итәргә тиеш. Чөнки куйган күп максатларына ул ирешә алган, ә алга әле байтак ниятләр кыра. Кадерле дустыбыз, ихластан матур юбилеең белән котлыйбыз. Исәнлектә, саулыкта, яраткан хатының белән балаларыгызның бәхетенә куанып яшәргә насыплар кылсын. 70 яшьтә, 70 төрле сынаулар аша үткән. Гомерендә дустыбыз ул олы бәхетләр көткән. Барысында ул булдырган, өйе, күркәм гаиләсе, әле бары бәхетләргә төренеп тик яшисе. Иманлы картлыгың килсен, бәхетләрең мул булсын. Бүген табын артларына дус, туганнарың тулсын. 70 диеп уфтанма син. Бу картлыкның яшь чагы. 150-не бер үк дустым яшәргә язсын тагы. Котлы булсын юбилеең, кабул ит бездән теләк. Синең хөрмәткә яңгырар безнең музыкаль бүләк. Кадерле Рифкат абый, гаилә дусларыгыз чын күңелдән сезгә бары бәхет теләп калалар һәм алдагы җырны бүләккә юллыйлар. Яшьлегем җилкәннәр җиге, соңлап булса да кайтасы иде, үткәнне булмый кайтарып инде. Йөгерә елларым, борылып карадым көзен яфрак коелса да, язда һаман уйларым. Өткән гомергә төрлесен туры килде күрергә. Сагыш капласа аяз күгенне, шатлык елмаеп ачты күңелне. Йөгерә елларым, борылып карадым көзен яфрак коелса да, язда һаман уйларым. Йөгерә елларым, борылып карадым көзен яфрак коелса да, язда һаман уйларым.
ayga, rahmet dünyaga, suygan yarıma, tuğanlarıma. Yaşaysak ile dostlar bulganda, yaşlık dermanı yanıp durganda. Yüküre yıllarım, Barılıp karadım öküzün yaprak kıyılsa da, yazda kaman uylarım. Yüküre yıllarım, Barılıp karadım öküzün yaprak kıyılsa da, yazda kaman uylarım. Kızın yaprak kıyılsa da, yazda kaman uylarım. Yazda kaman uylarım.